9 ай дәвамында Шаян ТВ каналында чыгучы акыл батыл тапшыруында 54 укучы катнашты. Беренче этапта республикабызның төрле мәктәпләреннән килгән укучылар үзара белем көчен сынады. Бүген шуларны искә төшерербез. Сез уенны башларга әзерме? Әзер. Алай сөйләгез, башлыйбыз. Ак аюлар кайда яши? Икенче сорау шулай яңгырый. Бу сорауга беренче булып Ясмина җавап бирә. Ничә балл белән бәялисең? Мин үземнең җавабымны 9 балл дип беләм. Ярый. Гүзәл. Мин үземнең җавабымны 10 балл белән бәялим. Сез бик югары баллар куясыз, кызлар. Уңышлар телим. Димәк, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Антарктида, Арктика, Австралия, Көньяк Америка һәм Африка. Җавап вариантлары тәкъдим ителде. Ясмина, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Әйе, тыңлыйбыз сине. Монда бер генә тот. Әйе. Минемчә, ак аюлар Антарктидада яши. Ә синеңчә? Мин Ясминның җавабы белән килешәм. Минемчә, ак аюлар Антарктидада яши. Хәзер кызлар Википедияны ачабыз һәм анда язылган. Ак аюлар Арктикада яши. Габдулла Тукайның «Ике кояш» шигырендәге бу сүзләр нинди шәхес турында? Тыңлыйбыз ике юллыкны. Бу икәүгә Тәңре биргән бер тигез зур мәртәбә. Берсе уйный күк йөзендә, берсе уйный сәхнәдә. Бу юллар кемгә багышланганын белергә кирәк димәк сезгә. Менә җавап вариантлары. Гөлсем Болгарская, Нафига Арапова, Захида Тинчурина, Сәхип Җамал Гыйззатуллина Волжская, Фатыма Ильская, Нәгыймә Таждарова. Җавап вариантларын сезгә тәкъдим иттем, кызлар. 2 еллыкны искәртеп узам. Бу икәүгә Тәңре биргән бер тигез зур мәртәбә. Берсе уйный күк йөзендә, берсе уйный сәхнәдә. Бу сүзләр кем турында икән, Дилә? Минемчә, Габдулла Тукай бу шигырьне Сәхип Җамал Гыйззатуллина Волжская турында язган. Ярар, җавабыңны кабул иттем. Гүзәл ничек уйлый икән? Минем уйлавымча, Габдулла Тукай бу шигырен Сәхип Җамал Гыйззатуллина Волжскаяга багышлаган. Күр, ничек иртә кояш чыкса җиһанга нур тула, һәр күңелләр нурланадыр чыкса Гыйззатуллина. Бу икәүгә Тәңре биргән бер тигез зур мәртәбә, берсе уйный күк йөзендә, берсе уйный сәхнәдә. Габдулла Тукай «Ике кояш» шигырендә Сәхип Җамал Гыйззатуллина Волжская турында язган. Ә ул безнең кем? Әйтеп бирә аласызмы? Актриса. Әйе, беренче татар актрисасы. Бик дөрес, кызлар. Сез дә үз белемегезне сынап карый аласыз. Сорауларга катнашучылар белән бергә җавап бирегез. Мин Африка дип уйлыйм. Икегезнең җавабы дөрес түгел. Чөнки дөрес җавап планетабызның иң дымлы континенты ул Көньяк Америка. Беренче этапка йомгак июнь айында булды. Нәтиҗәдә 14 укучы икенче этапка узды. Алар уен дәвамында иң күп балл туплаган укучылар. Сезгә беренче баганада күренекле шәхесләр язылган булачак, ә икенче баганада аларның һөнәрләре. Ләкин алар буталган. Сезгә димәк, күренекле шәхеснең нинди һөнәргә туры килгәнен белергә кирәк, әйтеп бирә кирәк булачак, яме? Һәр дөрес җавабыгыз өчен сезгә 1 балл куела. Хәзер әйдәгез, мин сезгә тәкъдим итәм безнең күренекле шәхесләребезне. Фәрит Бикчәнтәев, Салих Сәйдәшев, Резидә Вәлиева, Бакый Урманчы, Зилә Сөнгатуллина, Туфан Миңнуллин. Менә безнең шәхесләребез. Хәзер һөнәрләргә тукталыр. Рәссам, скульптор, булар икесе бергә, драматург, җырчы, композитор, шагыйрә, режиссер. Җавап вариантлары арасында инде сезгә әйтеп тора торган сүзләр бар. Шуңа игътибарлы булыгыз. Гадел беренче булып җавап бирәчәк. Гадел, ничек уйлыйсың, әйдә? Кемнән башлыйбыз? Әйдәгез, Бакый Урманчы. Бакый Урманчы, синеңчә ул? Ул рәссам, скульптор. Аның бер төрле иҗат иткән әсәрен беләсеңме? Юк, белмим. Ярар. Аңлатамы? Аннары Резидә Вәлиева, ул шагыйрә. Аның шигырьләрен беләсеңме? Искә төшә алмыйм. Бәлки ул шагыйрә түгелдер, композитордыр.
Юк, шагыйрә. Шулай дип уйлыйсың. Ярар, дәвам итәбез. Аннары Зилә Сыңгатуллина, ул җырчы. Фәрит Бикшәнтәев режиссер. Кайдагы режиссер ул? Әйтәсеңме? Галиаскар Камал театрының баш режиссеры. Ул актер түгелме ни? Актер да, режиссер да, педагог. Педагог та хәтта. Ярар. Сәлих Сайдашев, ул композитор. Ул һәм Туфан Миңнуллин, ул драматург. Драматург. Без синең җавапларын кабул иттек. Дөресме, юкмы? Кайсысы дөрес, туры килә, кайсысында ялгышты? Аларын без Заринаны җавабыннан соң белербез. Мин Адель белән килешәм. Шуннан да Фәрит Бикшәнтәев ул режиссер. Сайдашев ул композитор. Резидә Вәлиева кем? Резидә Вәлиева ул шагыйрә. Яхшы. Баки Урманчы ул скульптор һәм рәссам. Зилә Сыңгатуллина. Зилә Сыңгатуллина ул безнең җырчы. Яхшы. Һәм Фәрит Туфан Миңнуллин ул безнең драматург. Драматург. Икенче этапта сораулар катлауланды, уенның кагыйдәләре дә үзгәреш кичерде. Гадел, синең җавабыңны көтәбез. Минем җавап кипарис, яфраклы агач. Гадел, кипарис яфраклы агач дип саный. Син кипарисны күргәнең бармы? Юк, мин уйлыйм, яфраксыз агач юк дип. Кабул иттем, ярар. Минемчә, туфрак җир кабыгының кыры җирдәге өске катлавы дөрес фикер. Чөнки туфракчыннан да ул җирнең кыры өлеше ул туфрактан тора һәм инде минемчә ул бу дөрес җавап. Сезнең тезисларыгызны кабул иттем. Туфрак җир кабыгының кыры җирдәге өске катлавы бу тезис дөрес. Ә менә кипарис яфраклы түгел, ә ылыслы агач. Тагын ике тезис истибез. Үзбәк хан, Казан ханы. Өченче турыбыз безнең Фатих Кәримнең иҗатына багышланган бүген. Сезгә аның ике шигыре тәкъдим ителгән. Аның беренчесе Ватаным өчен дип атала, икенчесе Ант шигыре. Дөресрәге, бу шигырьләрдән өзекләр бирелгән һәм кайбер сүзләре төшеп калган. Сезгә төшеп калган сүзләрне әйтергә кирәк булачак. Зарина, беренче булып син шигыреңне тәкъдим итәчәксең. Сиңа Фатих Кәримнең Ант шигыренә өзек бирелгән. Юлбасарлар топты җиребезне, Ватан сугышына мин китәм. Менә балам, син әнкәсе аның, балабызны тотып ант итәм. Синең өчен шушы балам өчен, нәсел өчен, туган ил өчен мылтык тотып баскан җирменнән бер адым да артка җикенмәм. Ой, җикенмәм. Җигенмәм. Юк, җигенмәм түгелше. Кызганыч. Ничек сүз? Өч сүзне син дөрес әйттең. Соңгы сүз җигенмәм, шигенмәм. Дәвам итәбез. Киләсе шигырьне безгә Альмира тәкъдим итәчәк. Аңа Фатих Кәримнең Ватаным өчен шигыреннән өзек бирелде. Бәлки, бу хат соңгы хатым булыр. Иң дәһшәтле утка керәмен. Шулай була калса, да. Җавап юк, дәвам итәбез. Бүген соңгы тапкыр күрәмен. Мин сугышка керсәм, дошманымның йөрәгенә төзәп атамын. Үзем үлсәм, балаларым кала. Минем гомрем булып ватаным. Син әйтә алмаган сүз кояшны да. Автор кояшны да күрә алмаганына үкенә. Шуңа күрә бу сүзне син әйтә алмадың. Өч сүзне дөрес атадың. 3 бал сиңа куябыз. Шулай итеп, бу турда сез икегез дә 3 бал тупладыгыз. Кыенрак булды ахрысы. Икенче этапта лидер булып килгән укучылар янәдән үз белемен 3нче этапта сынарга дип килде. Аларның саны нибары 6 иде. Бу этапта укучыларга сораулар мәктәп программасы буенча гына түгел, өстәмә чыганаклардан да алынып төзелгән иде. Чөнки хәзерге заман укучыларының мөмкинлекләре күпкә югарырак, һәм алар төрле чыганакларга мөрәҗәгать итә.
Нәтижәдә аларның күз яллавы, кызыксынулары арта. Сез әзерме? Әйе. Инде беренче соравыбыз безнең тарих дәресеннән булыр. Айрым алганда ханлыкларны искә төшерәбез без хәзер. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз, сорауны яңгыратам. Азак, Гөзләү, Судак шәһәрләре кайсы ханлыкның икътисади һәм мәдәни тормышында мөһим роль уйнаган? Бу сорауга беренче булып Айсылу җавап бирер. Ничә балл белән бәйлисез? 9. Югары балдан башлады Айсылу. Мин 10 балл куям. Да 10 балл куя. Димәк, җавап вариантлары: Әстерхан ханлыгы, Кырым ханлыгы, Себер ханлыгы, Касыйм ханлыгы, Казан ханлыгы. Азак, Гөзләү, Судак шәһәрләре кайсы ханлыкның икътисади һәм мәдәни тормышында мөһим роль уйнаган? Бу шәһәрләр Себер ханлыгында булган дип уйлыйм. Ярый, җавабын кабул иттем. Альмира? Бу шәһәрләр Кырым ханлыгында төп роль уйнаганнар. Мөһим роль уйнаган дип саныйсың? Азак, Гөзләү, Судак шәһәрләре, чыннан да Кырым ханлыгы. Без сезнең белән хәзер һәрберегезгә дә 5 тезис бирәчәкбез. Алар арасында дөрестләре һәм ялганнары бар. Һәр дөрес туры килүегез өчен, дөрес җавабыгыз өчен сезгә 5 балл каралган. Алмаз, икенче турны синең белән башлыйбыз. Димәк, сиңа 5 тезис әзерләнгән. Хәзер син аларны укып әйтеп бирергә тиеш булачаксың. Кайсы дөрес, кайсы инде ялган, дөрес түгел. Телдәге барлык сүзләр җыелмасы лексика дип атала, бу дөрес. Эшбешмәкләрнең суммасы 270 градус, бу дөрес түгел, ялган. Ничәсе? Аны дөрес төгәл әйтә алмыйм, ләкин 270 түгел. Футбол туган җире дип Англия сынала, бу ялган дип уйлыйм. Байкал җир йөзендәге иң зур күл, бу дөрес. Фитофтора томат һәм бәрәңге өчен куркыныч. Фитофтора томат һәм бәрәңге өчен куркыныч, бу дөрес дип. Фитофтора нәрсәсе? Бу лишайник түгел инде. Вирус. Ауру. Гэмбе. Ауру. Димәк, син безнең 3 тезисен дөрес дип атадың. Шулай итеп, син безнең бу турда 15 балл туплый алдың. Хәзер инде синең чиратың. Сиңа шулай 5 тезис әзерләнгән. Әйдә, аларны тәкъдим итәбез һәм кайсы дөрес, ялган икәнен ачыклыйбыз. Беренче тезис. Тын океанда гигант крен сусын тәүлеккә 45 сантиметрга үсә. Минемчә, бу тезис дөрес. Шулайдыр, бәлки. Булай уйласаң инде, обычный сусыннары 2 метрга хәтлек үсәләр. Дөрес дип саныйсың. Кем ул зат алмашлыгы? Бу тезис дөрес түгел, чөнки кем ул сорау алмашлыгы? Иң кудрәтле Алла дип мистерлар Кояшны санаганнар. Монысы дөрес. Амонра Алласы, мистерлар Амонра Алласын иң кудрәтле дип санаганнар. Бәрәкәт сүзе фарсы теленнән кергән. Бу тезис дөрес. Әйләнәнең диаметры радиусыннан 2 тапкырга узын. Минемчә, бу дөрес. Чөнки диаметр равно 2r. Формуланы искә төшердек инде син безнең 4 тезисны дөрес ачыкладың, ә менә берсендә ялгыштың. Бәрәкәт сүзе фарсы теленнән түгел, гарәп теленнән кергән. Шулай итеп, син бу турда 20 балл эшләдең. Безгә 6 төрле вакыйга бирелгән һәм шушы вакыйгаларны дөрес тәртиптә төзергә кирәк булачак.
Һәр дөрес килү өчен сезгә 5 балл. Шулай итеп, бу турда сез 30 балл эшләй аласыз. Хәзер мин сезгә вакыйгаларны тәкъдим итәм. Димәк, Идел буе Болгар дәүләте белән бәйле вакыйгалар. Владимир Суздаль Русия белән иминлек килешүе. Князь Святослав яуы, Ашлы шәһәре янында көрәш. Владимир Суздаль князьлеге белән сәүдә килешүе. Князь Владимир Большое гнездо һөҗүме. Князь Владимир походлары. Менә сезгә 6 төрле вакыйга. Димәк, Ангара, синнән башлыйбыз. Син әзер булсаң? Әйе, мин әзер. Киттек. Беренче вакыйга. Беренче ул князь Святослав яуы. Димәк, ул яулап алды безнең Болгар дәүләтен. Дәвам итәбез. Икенчесе ул минемчә князь Владимир походлары. Өченчесе ул Владимир Суздаль князьлеге белән сәүдә килешүе. Аннары 4-нчесе князь Всеволод Большое гнездо һөҗүме. 5-нчесе Ашлы шәһәре янында көрәш. 6-нчысы ул Владимир Суздаль Русия белән иминлек килешүе. Димәк, без синең җавабыңны кабул иттек. Компьютерыбыз безнең синең җавапларын тикшерә тора хәзер. Без Айсылуның җавапларын тыңлайбыз. Беренчесе, мин уйлыйм, князь Святослав яуы. Икенчесе, князь Владимир походлары. Өченчесе, Владимир Суздаль князьлеге белән сәүдә килешүе. 4-нчесе, князь Всеволод Большое гнездо һөҗүме. 5-нчесе, Ашлы шәһәре янында көрәш. Һәм иң соңгысы Владимир Суздаль Русия белән иминлек килешүе. Менә бит ничек итеп уйлыйлар икән безнең кызлар. Егетләр, кызлар, шулай итеп без сезнең 3 турга йомгак ясадык һәм безнең әлегә Зилә өстенлек белән бара. Шуңа күрә беренче булып теманы ул сөйләячәк. 4-нче турда сезгә Муклер, борынгы Греция һәм Алиаскар Камал иҗаты дигән темалар бирелгән. Кайсы теманы сөйлисең? Мин борынгы Греция темасын сөйләдем. Яхшы тема сөйләдең, Алмасы. Мин Муклер темасын сөйләйм. Яхшы. Ни өчен син борынгы Грецияны сөйләргә булдың? Чөнки ул иң белгән темадыр. Минем уйлавымча, һәм борынгы Греция тарихы бик кызыклы. Һәм без аны 5-нче класста бик түгел өйрәнә идек. Син тарихны гомумән яратасың. Әйе. Уңышлар телибез. Син әзер булсаң, беренче сорауны яңгыратам. Арыслан капкасын кайсы шәһәрдә күрергә мөмкин? Микена, Тиринф, Пилос, Афина. Арыслан капкасын Микена шәһәрендә күреп була. Грецияның иң бай шәһәрләренең берсе Микена. Ул Көнья Грецияның кыялы калкулыгында урнашкан. Зур ташлардан салынган кирмәнгә Арыслан капкасы аша кергәннәр. Бу капка өскә яссы плитә салынган 2 таштан төзелгән. Плитә өстенә извест таштан ясалган 3 почмак куйганнар. Анда 2 арыслан чыгып ясалган. Чыннан да бу Микена шәһәрендә урнашкан. 3-нче этаптан финалга 2 генә укучы чыга һәм алар барлык уен дәвамында җыйган балларын кушу нәтиҗәсендә иң күп балл җыйган катнашучылар. Әгәр таблицаны күз алдына китерсәк, ул түбәндәгечә булыр. Альмира 260, Зилә 248 балл җыеп финалга уза. Шулай итеп, финалистлар билгеле, Зилә һәм Альмираны акылбатыл тапшыруының финалында көтеп калабыз. Сез аны 31 июль көне Шаян ТВ каналында карый аласыз. Белем мәйданында көч сынарга сезне дәшәбез. Акылбатыл тапшыруы яңа катнашучылар эзли. Яхшы укыйсың, олимпиада бәйгеләрдә актив катнашасың икән, син үзеңне белем батылында сынарга тиешсең. Кил, катнаш, сорауларга җавап бир һәм акылбатыл сыны синең кулыңда. Тулырак Шаян ТВ сайтында.